Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Акчаларны санар вакыт. Табышка салым берләштерелгән бюджетның төп салымнарының арасында әйдә баручы урын алып тора. Салымнар вакытында түләнәме? Президент катнашында үткән киңәшмәдән Руслан Хуснуллинов. Аларның хезмәте республиканы бөтен дөньяга таныта. То, чем мы занимаемся, нравится людям. И это находит признание мировое. Мәдәни мирас объектларын торгызуда катнашкан шәхесләрне тәбрикләү тантанасыннан Айгөл Бәдретдинова. Ата-аналар контрольнән соң мәктәп ашханәләрендә ашау ничек үзгәргән? Бездә әниләр белән берничә тапкыр килдек. Мәктәпкә ашадык. Безгә дә бик ошады. Бүген ата-аналар җыелышында Чулпан Касыймова да катнашты. Алар тарихны саклый. Тарихны белмәенчә торып, хәзергене белмисең бит инде. Казан паркларында һәйкәлләрне тәртипкә китерә башладылар. Бу хакта тулырак Илгиз Шәкуров. Салымнарны да хезмәт хакында үз вакытында түләргә бүген Рөстәм Миңнеханов финанс, казначылык һәм салым органнары алдына шундый бурыч куйды. Бүген хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә быелның 3 аенда бюджет үтәлешен карадылар. Салым буенча бурыч 9 миллиард сумга җиткән. Кемнәр түләми һәм быел республика илкүләм проектларны тормышка ашыру өчен күпме акча сарыф ителәчәген Руслан Хуснуллинов ишетте. В целом я считаю, что этот год, хоть и тяжелый, мы идем пока тьфу-тьфу. Быелның беренче кварталында Татарстанның берләштерелгән бюджет кереме 65 миллиард сум тәшкил иткән. Нигездә аның зур өлеше табышка салымнан керә. 3 айда ул 25 миллиард сум. Шул ук вакытта салым буенча бурыч республикада 9 миллиард сумга җиткән. Бу төзелеш, сәүдә, сәнәгать, транспорт, авыл хуҗалыгы оешмалары әҗәте. Президент мондый бурычларга дәүләт ярдәме күрсәтмәскә тәкъдим ясады. Министерством, ведомством необходимо информировать получателей госуслуг и мер поддержки о наличии у них задолженности. Если есть какая-то задолженность, мы должны все наши меры поддержки приостановить. Все условия для этого созданы. Татарстан финанс министрлыгы 1287 оешманы даими тикшереп тора. Әлеге оешмалар табышка салым буенча гомуми керемнәрнең 87%-ын тәэмин итә. Эре салым түләүчеләрдән 21 елның 1 кварталында 12,9, башка салым түләүчеләрдән 12,5 миллиард сум керде. Салым хезмәте җитәкчелеге белдергәнчә, икътисад ковид белән бәйле булган торгынлык чорын уза, предприятиеләр эшчәнлеге элеккеге дәрәҗәгә кайта. Моны салым түләүләренең артуыннан да күрәләр. Локомотив роста, как обычно, стал нефтегазохимический комплекс. Республиканың нефть, газ, химия комплексы түләгән салым барлык керемнәрнең 57%-ын тәшкил итә. Ләкин пандемия белән бәйле кыенлыкларны әлегә җиңеп чыкмаган тармаклар да бар. Шунлыктан аларның салым кереме узган елгыдан түбәнрәк. Татарстанда хезмәт хаклары вакытында түләнә, дәүләт программалары тиешенчә финанслана. Федераль салым хезмәте җитәкчесе урынбасары Татарстанны үрнәк итеп китерде. Управление по Республике Татарстан. Федераль налог хезмәтенең Татарстандагы идарәсе башка төбәкләр белән чагыштырганда алдынгылар рәтендә. 2020 ел нәтиҗәсе буенча округта сез беренче, ә илдә 5нче урында. Рөстәм Миңнеханов һәр өлкәдә акчаны вакытында күчерү, салымнарны кичектермичә түләү кирәклеген ассызыклады. Финанс мәсьәләләрдә тәртип булырга тиеш диде ул. Илкүләм проектларны тормышка ашыру өчен зур чыгымнар тотыла. Бу максатларга быел 30 миллиард сум акча бүленгән. Значительный объем средств мы затратим на реализацию республиканских программ. Эти программы направлены на улучшение качества жизни наших граждан. Необходимо продолжить работу по резервам, по всем видам доходов и, конечно же, по расходной части бюджета. Президент инвестиция проектларына ярдәмне киметмәскә кушты һәм киләсе ел бюджетын төзү буенча эшне башларга тәкъдим итте. Руслан Хуснуллинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә ЮНЕСКО эшләре буенча комиссияның җаваплы сәркатибы Тышкы эшләр министрлыгы илчесе Григорий Орджоникидзега бүген Рөстәм Миңнеханов ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Әлеге бүләк нәтиҗәле хезмәттәшлек һәм республиканың мәдәни-рухи мирасын саклауга зур өлеш керткәне өчен бирелә. Исегезгә төшерәбез, бүген ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы исемлегенә Казан Кремле, Борынгы Болгар һәм Зөя утырау шәһәрчеге керә. Чираттагы кандидат Энгельгард обсерваториясе. Киләсе елда Казанда ЮНЕСКО комитетының 46-нчы сессиясе дә узачак. Шул уңайдан
белән бүген Рөстәм Миннеханов, Григорий Орджоникидзе һәм Яңарыш фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шәймиев аны оештыру турында фикердә алыштылар. Сессия 2 атна дәвам итәчәк, анда 3000 кеше катнашыр дип көтелә. 18 апрель халыкара һәйкәлләр һәм тарихи урыннар көне. Бу истәлекле көн уңаеннан бүген Минтимер Шәймиев мәдәни мирас һәйкәлләрен торгызуга зур өлеш керткән кешеләрне тәбрикләде. Алар арасында борынгы Болгар һәм Зия утрау шәһәрчеге кебек тарихи урыннарны яңартучылар, адымнар, күп телдә белем бирү мәктәпләрен төзүчеләр дә бар. Яңарыш фонды башлангычы белән 11 ел эчендә куелган хезмәт ул халкыбызның онытылмас рухи үсеше. Һәм бу изге эштә без булдырабыз ди Татарстанның дәүләт киңәшчесе. Григорий Орджоникидзе катнашында узган җылы тәбрикләү тантанасыннан Айгөл Бәдретдинова. То, чем мы занимаемся, нравится людям. И это находит признание мировое. Борынгы Болгар шәһәрен Зия утрау шәһәрчеген торгызу, уникаль мәдәни мирас объектларын ЮНЕСКОга кертү 10 ел дәверендә Яңарыш фонды башкарган хезмәт халыкның рухи яңарышына китерде дип башлады сүзен Минтимер Шәймиев. То, что мы занялись последние десятилетия именно в соответствии с уставами ЮНЕСКО, а это направлено только на исполнение высоконравственных задач. Огромное вам всем спасибо, что и у нас с вами получается это. Иной раз не верится. Бүген Кремль залында әлеге зур эшкә өлеш керткәннәрнең кечкенә бер өлеше генә иде. Төзүчеләр, архитектор, реставратор, фәнни хезмәткәрләр, Болгар, Зия, Казан изге ана иконасы соборын торгызучылар һәрберсе рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Бадрутдинов Динар Альбертович. Как сегодня Минтимер Шәймиев сказал, этот фонд и этот проект, он зажигает на самом деле сердца. Бу безнең өчен бик зур җаваплылык һәм бу эштә катнашу безнең өчен инде зур горурлык. Безусловно, награда. Без Зиядә музей комплексын булдырдык. Әлбәттә, хезмәтеңне шулай югары бәяләү бик мөһим. Бу Яңарыш фонды белән берлектә яңа үрләр яуларга илһамландыра. Минтимер Шәймиев белән 1 ел элек очрашкан идек, күрешкән идек, һәм озак кына шундый әңгәмә булды безнең шушы мәгариф өлкәсендә. Мин бик горурланам, бүгенге көндә зур мәктәпләр төзелде, балалар бакчалары ачылды. Тарихи һәйкәлләрне торгызудан тыш Яңарыш фонды адымнар мәктәпләрен төзү буенча зур проектында тормышка ашыра. Бүгенге тантанада моңа зур өлеш керткәннәрне тәбрикләделәр. Я хочу сказать, что Минтимер Шәймиев это человек, который очень хорошо чувствует тренды. Берничә телдә белем бирү ул яңа, заманча һәм зирәк яшьләр буынын тәрбияләү генә түгел. Адымнар проекты тагында мөһимрәк мәсьәләләрне хәл итәргә, чикләрне бетергә ярдәм итә. Этот поиск, я вам скажу. Поиск. Во-первых, снять такие вопросы, как, значит, противоречия между родителями, разных национальностей и так далее. Вот по лингвальной школе мы сейчас смотрим, находит общий язык. Почему? Потому что мы там условия. Пожалуйста, изучай русский язык, татарский язык и английский язык. Потребность большая. Да и по желанию еще много сейчас заявлено поступает, китайскую просят. Федераль үзәк ярдәме халыкның Яңарыш проектларын хуплап каршы алуы һәм ярдәм күрсәтүе бөтен дөньяга үрнәк. Бу хакта тантанада катнашкан ЮНЕСКО вәкиле Григорий Орджоникидзе дә белдерде. Ваши экспертные знания. Киләсе сессиядә сезнең тәҗрибәгез, бу тармактагы белемнәрегез бик кирәк булачак. Рәхмәт сезгә, Минтимер Шәймиевич. Мәдәни мирас объектларын торгызучыларга шундый җылы сүзләр тапканыгыз өчен. Такое доброе, проникновенное слово для людей, которые посвятили свою жизнь охране памятников. Планнар тагында зуррак. Казан изге ана иконасы соборын тапшыру, Казан обсерваториясын ЮНЕСКО исемлегенә кертү, мәдәни мирас объектлары буенча башкалада халыкара юбилей сессиясын үткәрү. Алга без булдырабыз дип мы можем дип әйтергә. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Сочи, Кырым, Гарәп әмирлекләре һәм Мисыр, Төркия чикләре ябылганнан соң ял итү өчен Татарстан халкы шушы юнәлешләргә өстенлек бирә башлаган. Урта диңгез яр буенда ял итү өчен турларны 550 мең Россия алган булган, 10 меңе Татарстанлылар. Бүген Роспотребнадзорда белдерүләренчә турларны күчермиләр яки акчаны кайтармыйлар дип туризм операторларына карата шикаят белдереп шалтыратучылар әлегә юк. Есть возможность заменить. Бүген Россиядә ял итүгә бернинди чикләүләр дә юк. Илдәге башка бер төбәккә барырга җыенасыз икән, шул җирлектәге санитар эпидемиология кагыйдәләрен белергә кирәк. Башка төбәккә барганда белешмәдә, тест ясату да кирәкми. Соңгы көннәрдә Татарстанда коронавирус йоктыручыларның 83-е инфекцияны чит ил һәм чит төбәкләрдән йоктырып кайткан авыру йөртмәсе өчен прививканы вакытында ясатырга киңәш итәләр. Бүген республикада коронавируска каршы вакцина ясатучылар 193 меңгә җитте, аларның 114 мең ярымы икенче дозасында алган. Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков үзе дә бүген вакцинаның беренче дозасын ясатты. Аңа Спутник V кодадылар. Татмедиа агентлыгында теләгән һәр кеше бүген иртән вакцина ясата ала иде.
Мин аны уйладым эшләргә үземнең саклау өчен түгел, минем гаилә туганнар саклау өчен. Чөнки август аенда кайчан мин шул ковидны лектердем, минем гаилә миндән шул ковидны йыкты. Мин аларны бик сакларга телим. Республикада узган тәүлектә 32 кешегә коронавирус диагнозы куелган, 15 хастаханәдә, 18 өендә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Россиядә узган тәүлектә 9000-гә якын кеше вирус йоктырган. Татарстанның югары суды Яшел Үзән психоневрология диспансеры табибы Наталья Евдокимованы үй арестыннан азат итте. Судка аның адвокаты мөрәҗәгать иткән булган. Ул Наталья Евдокимова сәламәтлеге белән бәйле рәвештә өйдә генә тора алмый, аңа азык-төлек һәм дарулар китерүче юк дип белдерә. Исегезгә төшерәбез, табиб ваемсызлыкта шикләнелә. 30 март көнне Яшел Үзәндәге йортта газ шартлый. Бу хәл алдыннан фатир хуҗасының туганнары диспансерга барып, бабайны яткырып дәвалану сораган. Наталья Евдокимова баш тарта. Икенче көнне бабай фатирында газ шартлап 2 кеше һәлак була, 4-се зыян күрә. 1 апрельдә Яшел Үзән шәһәре суды табибка тикшерү вакытында өйдә булырга дигән карар чыгарган иде. Бүген югары суд аны аресттан азат итеп, кайбер шикләүләргә дә алыштырды. Казанда мәктәп ашханәләрендәге ризык сыйфатына карата ата-аналардан шикаятьләр киммәгән, аларның иң күп чоры узган елның сентябрендә була. Ул вакытта ата-аналар ризыкны ашаганчы суыны бетүенә, тәмсез булуына, менюның ярлылыгына да зарлана. Шуннан соң кайнар линияләр булдырылды, мәктәпләрне тикшерә башладылар. Татарстан буенча җитди кагыйдә бузучылар да ачыкланды. Нәтиҗәдә кысан ашханәләрне төзекләндерү буенча программа кабул ителде. Казанда исә әти-әниләр килеп кизү тора башлады. Аның беренче нәтиҗәсе турында тулырак Чулпан Касимова. Балаларны төрлечә дөрес тукланырга өйрәтү дигән әйбер бар бит инде. Дилә Габдуллинаның 4 баласы да 412-нче мәктәптә укый. Аларны кечкенәдән дөрес тукландырырга тырыша. Быелның гыйнварында мәктәп ашханәләрендә ата-аналарга ризык сыйфатын тикшерү мөмкинлеге бирелгәч, ул да берничә тапкыр бара. Әйтәләр, салкындыр, илгә бик кайнар була. Но хәзер анда әйберләр юк. Безнең бит ремонт ясагач, уже оборудование да үзгәрттеләр анда. Балалар канәгать. 3 ай эчендә мәктәп ашханәләрендә 8 меңнән артык ата-ана булган. Алар ризыкны үзләре ашап карый, чисталыкны һәм менюны тикшерә. Бездә әниләр белән берничә тапкыр килдек. Мәктәпкә ашадык. Безгә дә бик ошады. Безнең поварлар бик тәмле пешерәләр. Әлег инде күбрәк сыйфаты буенча безгә яссалар, күбрәк безгә ризыкның сыйфаты буенча сораулар булса, хәзер инде ул сораулар гомумән бик кимеде, һәм инде күбрәк ташламалар, бәяләр турында сорый башладылар. Бүген Мария Сурмечин катнашында узган шәһәр күләм ата-аналар җыелышында әлеге тәҗрибәнең уңай нәтиҗә бирүен әйттеләр. Әти-әниләрнең бик күп кимчелекләрне бетерүдәге ярдәмен ассызыклыйлар. Әтик алар ярдәме белән кайбер ашханәләрдә өстәлләрнең урыннарын үзгәртүдә бик күп уңайлыклар тудырган. Алар арасыннан ризык тарату өчен урын киңәя. Кайбер уку йортларында кайнар ашлар суынмасын өчен шартлар тудырыла. Бүгенге җыелышта әти-әниләр меню буенча да фикерләрен белдерә алды. Рыбные котлеты, которые на 80-90% просто выкидываются. Если возможно, их поменять какие-то творожные сырники. Пусть медленно, но верно мы будем. Экренләп булса да без укучыларны балык котлеты ашарга өйрәтергә тиеш. Бу мөмкин эш. Кайбер мәктәпләрнең мисалы моңа дәлил булып тора. Җиләк җимешне төрләндерү буенча да тәкъдимнәр яңгырады. Но, к сожалению, не все пожелания мы можем включить в меню. Кызганыч, бөтен тәкъдимнәрне дә менюга кертә алмыйбыз. Бу сезон чикләүләре һәм санитар таләпләр белән бәйле. Без менюны төрлеләндереп барырга тырышабыз. Хәзер 153 төрле ризык бар. Азык-төлек департаменты башкала мәктәпләрендә 148 мең укучыны тукландыра. Ата-аналар белән мондый нәтиҗәле хезмәттәшлек киләчәктә дә дәвам итәр ди Илсурметшин. За 4 месяца 4 ай эчендә билгеле бер дәрәҗәгә ирешкәнбез икән, бу яхшы күрсәткеч. Балаларны алга таба да тәмле, файдалы ашлар белән тәэмин итәрбез. Киләсе уку елыннан азык-төлек департаменты мәктәп ашханәләрендә махсус компьютерларда урнаштырырга җыена. Укучылар нәрсә ашарга теләүләрен алдан язып калдыра алсын өчен. Мондый мөмкинлек 5нче сыйныф укучыларыннан алып 11нче сыйныфларга кадәр биреләчәк. Чулпан Касимова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә 6-дан Казан, Түбән Кама, Ярчаллы һәм Яшел Үзән районының Яңа Тура сәүдә үзәге янында ярминкәләр эшли башлый. Татарстан районнарыннан ит, сөт, сыр, йомырка һәм башка азык-төлек алып киләчәкләр. Ярминкәләр Татарстанда 24 апрельгә кадәр дәвам итә.
Казанда ел ахырына кадәр эшсезләр санын 1%-ка кадәр киметергә планлаштыралар. Башкаларның мәшгульлек үзәге шундый максат куя. Ел башында 17 мең кеше эш эзләсә, хәзер бу сан 11 мең. Мәшгульлек үзәкләре аша үз бизнесын да башларга мөмкин. Моның өчен акчалата ярдәм дә бирелә. Эшкә урнашу мөмкинлекләрен Чулпан Касыймова өйрәнде. Всем доброе утро. Сегодня мы поговорим с вами о сбалансированном питании. Венера Дәүләтшина дөрес туклану буенча белгеч. Моннан ярты ел элек үз эшен ачып җибәргән. Күптәнге хыялын тормышка ашырырга мәшгульлек үзәге ярдәм итә. Бушлай укытканнар бизнес-план төзеп якларга да булышалар. Һәм Венера үз эшен башлап җибәрү өчен 145 мең акча ала. Bir ay içinde min taptım үземә помещение. Шул акчага алдым оборудование бизнес-план буенча и шулай үз эшемне башлап җибәрдем. Әлеге шыналар Гөлия Латыйпова белән бергә алып баралар. Ул да мәшгульлек үзәге аша үз эшен ачу өчен матди ярдәм алган. Нинди отчетларны бирергә кирәк, налоговыйга качан барырга, центр занятостьга качан отчетларны китерергә, менә шул бөтен нәрсәләрне безгә аңлатып җиткереп торалар. Казанның Идел буе районы мәшгульлек үзәгендә шушы программа буенча узган ел 18 кеше үз эшен ачып җибәргән. Бу ел 8. Ачып җибәргәннән соң без 1 ел күләмендә аларны тиккалар белән бергә эшләп тикшереп торабыз. Алар эшләрләрме, эшләп китәләрме? Безнең бит инде максат, чтобы безнең эшсез калган халык эшләп китсен, киләчәктә үзләренә дополнительно эш урыннары ясасыннар өчен. Наталья Кузина да эшен мәшгульлек үзәге ярдәмендә тапкан. Физик мөмкинлекләре шиклеләрне эшкә урнаштыру программасы буенча хәзер ул товарларны күпләп һәм ваклап сату оешмасында эшли. То, что у нее есть ограничения там по слуху. Наталья ишетми һәм сөйләшә алмый, ләкин ул үз эшен башкалар белән бер рәттән җиренә җиткереп башкара. Бездә шундый 2 кеше эшли. Казанда 11 меңнән артык кеше эшсезлек буенча исәптә тора. 17 мең вакансия бар. Үткән елның бу вакытта инде безнең пандемия башланганда безнең учетта 30 мең кеше басканы учетка. Ел ахырына безнең показатель төште 17 меңгә, бүгенге көнгә инде безнең 11 меңгә төште. Бу ел башкалада эшсезлекне ел ахырына кадәр 1%-ка кадәр киметергә планлаштыралар. Шулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин Россиядәге ял итү бәяләрен тәнкыйтьләде. Бу юлламаларның арзанаюына китерер микән соң? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстанда авто-ретро-клуб оешканга 15 ел. Истәлекле датаны октябрь айында автомобильчеләр көнендә билгеләп үтәчәкләре. Бу хакта клубның бүгенге утырышында аның президенты Фәрит Мөхәммәшин җиткерде. Узган ел коронавирус белән бәйле рәвештә күчерелгән чараларның күпчелеге быел оештырыла. Авто-ретро-клуб әгъзалары Казан, Санкт-Петербург йөрешендә, Тольяттида ВАЗ машинасы җыела башлауның 50 еллыгында да катнашачак. Самое главное событие это будет международный фестиваль в августе месяце, где мы ждем много гостей из-за рубежа, из соседних регионов Российской Федерации. Как всегда, он проходит очень интересно и памятно. Татарстан Үзәк сауда комиссиясе сентябрьдәге тавыш бирү вакытында территория комиссияләрендә эшләячәк хезмәткәрләрне укыта башлады. Белемнәрен арттыру өчен аларны Казанга чакырдылар. Дәүләт Думасына сайлауда Татарстандагы участокларда 22 меңнән артык кеше эшләячәк. Аларның күбесе моңарчыда мондый эшкә җәлеп ителгән була. Әмма сентябрь аендагы сайлауны оештыруда үзгәрешләр бар, шуңа да кадрларның белемен арттыру кирәк. Уку бик файдалы дип уйлыйм инде. Алга таба без районнарга чыгып укыта башлыйбыз, территориаль сайлау комиссияларында округлар буенча чыгабыз. Яйга инде сайлау вакыты башлангач, участок сайлау комиссияларында укытырбыз дип уйлыйм. Бердәм Россия фиркасы праймеризда катнашырга теләүчеләрдән документлар кабул итә, кандидатлыкка кандидатлар халык белән аралаша. Праймеризда катнашу өчен бүгенге республикада 70 кеше теркәлгән, шундый очрашуларның чираттагысы Баулуда да узды. Тәкъдимнәр төрле: инвестицияләр җәлеп итү, кеше бизнесны үстерү, торак коммуналь хуҗалык тармагында үзгәрешләр кирәклеген дә әйттеләр. Добрый день, коллеги. Так, присаживайтесь, пожалуйста. Кандидатлыкка кандидат Әлфия Кагогина ул документларын Ярчалы округында тапшырды. Дәүләт Думасында 10 еллык тәҗрибәсе бар. Интересов татарстанцев. Мин Татарстан мәнфәгатьләрен федераль үзәккә җиткерү өчен тырышам. Моңа кадәрге эшем өчен оят түгел. Якташларым җиткергән күп мәсьәләләр хәл ителде. Алдагы очрашуларда кризистан чыгу өчен федераль дәрәҗәдә ниләр эшләргә кирәк, шул хакта фикер алышачакмын. Праймеризда тәҗрибәле депутатлар да, район башлыклары да әле бик үк таныш булмаган җәмәгать эшлеклеләре дә катнаша. Что бы вы сделали лучше? Почистить, сделать им сквер какой-то.
Катнашучылар башкарырга җыенган эшләре турында сөйли, залдагыларның сорауларына җавап бирә. Баулыда көнүзәк мәсьәләләрнең берсе торак коммуналь хуҗалык тармагы. Илдә торак коммуналь хуҗалык тармагында челтерләр дә шул кадәр таушалган, искергән, беренче чиратта шуннан башларга кирәкте. Сәхнәдә бүген 6 кандидат һәрберсенә сорау бирәләр. Дәүләт думасы депутатыннан су мәсьәләсен ничек хәл итеп була дип кызыксыналар. Бу аерым бер проблема. Балалар бакчасы, мәктәпләр кирәк. Бу аңлашыла, әмма авыл җирлекләрдә бар бит. Җирлек башлыгының анда суның сыйфаты шундый булуында гаебе дә юк. Экология, пенсия, рухи ихтыяҗлар турында да сүз кузгаталар. Безнең ишегалды программасы һәм җәмәгать урыннарын төзекләндерүгә тукталалар. Яңгыраган иң мөһим тәкъдимнәр Бердәм Россия программасына нигез итеп алыначак. Гөлнә Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Татарстан башкаласында хәзер 100-гә якын һәйкәл һәм сынбар, яз җитте һәм Горвод-Зеленхоз хезмәткәрләре аларны юа башлады. Шул рәвешле халыкара һәйкәлләр көненә әзерлиләр. Бу эшнең нинди үзенчәлекләре бар һәм Ломоносовка килешкән шампунь нигә Ленинга ярамый? Илгиз Шакуров тулырак. Запылился ты, дорогой Зазин, давай помоем тебя. Казанның Крылья Советов паркында бүген мунча көне диярсең. Жуковский, Ломоносов, Чкалов һәм башка танылган шәхесләрнең бюстларын юалар. Табигать яшәргәндә алар да чиста булырга тиеш. Я испытываю гордость, радость. Казанны бик яратам. Хәзер без аны тагын да матуррак итәргә тырышабыз. Бюстларны махсус шампунь белән юалар. Берсенә якынча 15 минут вакыт китә диешчеләр. Бер паркны тәртипкә китерү өчен 6 куб су кирәк. Владимир Ильич Ленин һәйкәле бу паркта иң биеге. Ул 15 метрга якын. Әлбәттә, бүген аны да читләтеп узып булмый. Бигрәк туган көне алдыннан бу аеруча мөһим. Ленин һәйкәле буялган, шуңа да аны су белән генә юалар. Химия кулланган очракта буяу кубып төшәргә, якын тирәдәге үсемлекләргә зыян килергә мөмкин. Моннан тыш баскычларны, эскәмияләрне дә чистарталар, агачларны да тузаннан арындырырга онытмыйлар. 18 апрель дөньяда һәйкәлләр һәм тарихи урыннар көнен билгеләп үтәләр. Мондый объектларны саклауны катгыйландыру, аларның кыйммәтен киң җәмәгатьчелеккә җиткерү мөһим дип белгечләр. Халык арасында да бу фикерне яклаучылар шактый. Куярга бик кирәк, яшьләр өчен дә, үсмер балалар өчен дә кирәк инде. Тарихны белмәенчә торып, хәзергене белмисең бит инде. Һәр гасырның үзенең кешесе була бит инде, аны истәлеккә калырга, тарихка керергә тиештер дип беләм. Санитар экологта чистарту эшләре Казанның барлык паркларында да бара. Каждый парк, каждый уголок. Шәһәрдәге һәр почмак безгә таныш һәм якын һәйкәлләрне 2 атна сайын юып торачакбыз. Көннәр тагында җылыткач, чәчәк утырту кебек күңелле мәшәкатьләргә күчергән ниятлиләр. Илгиз Шакуров, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бу минутларда Казанның Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Башкортстан Республикасының Милли симфоник оркестры концерты бара. Алар беренче тапкыр Татарстан башкаласында мондый зур программа белән чыгыш ясый. Анда француз композиторы Марис Равельнең вальс поэмасы Царица Савская балетыннан сюитлар яңгырады. Аларны Башкортстанның атказанган артисты Артур Назиуллин башкара. Дирижеры Россиянең Дәүләт академия симфоник капелласы дирижеры Дмитрий Крюков. Бу концерт ике республика арасындагы мәдәни хезмәттәшлекнең якты үрнәге булып тора дип белдерә оештыручылар. Казанда синхрон йөзү буенча дөнья сериясендәге ярышлар башланды. Россия, Сербия, Испания, Япония, Казахстан, Словения, Чехия, Болгария һәм Белоруссиядән спортчылар килгән. Халыкара дәрәҗәдәге синхрон йөзү ярышларының Казанда беренче мәртәбә генә узуы түгел, ул 2015 елдан бирле оештырыла. Быелгы программада соло, дуэт, катнаш төр, төркемнәр ярышы да бар. Моннан тыш комби һәм акробатик төрдә кертелгән. Синхрон йөзү буенча дөнья сериясе 6 этаптан тора. Спортчылар Америка Кушма Штатларында, Венгриядә Май-июньдә синхрон йөзүчеләр Канада, Греция, Испаниядә җиңүчеләрне ачыклап, суперфиналга юллама алачак. Турнир 18 апрельгә кадәр дәвам итә. Спортсмены же тренируются для того, чтобы показывать. Спортчылар бит үз осталыгын күрсәтү өчен тырышып әзерләнә. Әлбәттә, узган елгы коронавирус белән бәйле чикләүләр йогынты ясамыйча калмады. Без аңа бирешмәскә тырышабыз. Аннан соң барлык спортчылар да бер үк төрле шартларда бит, чөнки бу афәт бөтен дөньяга таралды. Әлеге саатка менә шулар иде, уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик апрель ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эшле проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер телефон саны 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта көн кояшлы булачак. Атмосфера фронты тәэсирендә ял көннәрендә һава шартлары бераз үзгәрә. Көндезге температурада, төнге температурада 1 градуска төшә. Шулай да һава шартлары уңай саклана. Төн якын чыгышта 16 градус җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә өстә көн сүрелә, температура нибары 15 градусны тәшкил итә. Якшәмбе көнне кайбер районнарда төнге сәгатьләрдә температура кабат минуска төшә дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аяз һава көтелә, җилкен чыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн кояшлы булачак, явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта әлеге антициклон тәэсире көчле, шуңа күрә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Һава торышы көндә кәефне боза икән, эш һава торышында түгелдер ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилдәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Говорит Оксана Кузина, основатель медцентра «Доктор Оз». Своим пациентам мы рекомендуем отказаться от сложного хирургического вмешательства. Снять боль и восстановить разрушенный сустав можно даже на поздней стадии артроза и при некрозе. Всего один укол вместо операции и протеза. «Доктор Оз». Прямо сейчас запишитесь на прием за полцены. Весна на Аптечной улице. В бережных аптеках от склада и Экона. Снижение цен. Тауфон 99 рублей. Цитрин 129 рублей. Мироместин 339 рублей. Покупай выгодно. В бережных аптеках от склада и Экона. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 апрельдән 30-на кадәр Экона, Бережная аптека от склада даруханәләрендә бәяләрне төшерү акциясе уза. Казанда көн кояшлы булачак, 17 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы күтәрелә, трекемеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 39%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.